исәнемсез яңа коронавирус инфекциясы COVID-19 таралуга бәйле рәвештә Россия Федерациясендә кризиска каршы гаиләләргә ярдәм итүнең өстәмә чаралары белән таныштырып үтәм. Беренче чара булып безнең 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балаларга айлык акчалата түләү. Бу түләүләрне алу өчен гаризаларны кабул итү 1 июньнән башкарылачак, түләүләр 1 январьдан булачак. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының Россия Федерациясы Президентының балалары булган гаиләләргә ярдәм күрсәтүнең өстәмә чаралары турында 2020 ел 20 март 199 указын үтәү үзеннән Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты карары нигезендә Татарстан Республикасы Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы тарафыннан 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балага айлык акчалата түләү бирү тәртибен һәм шартларын куллану буенча аңлатмалар гамәлгә ашырылды. Гомуми нигезләмәләре, әлеге тәртип һәм шартлар гражданнарның мөрәҗәгать иткән елдагы алдагы елның 2нче кварталы өчен Татарстан Республикасында билгеләнгән җан башына яшәү минимумы 9450 сум күләменнән артмаган һәм Татарстан Республикасында халыкка адреслы социаль ярдәм күрсәтү турында 2004 елның 8 декабрендәге 63 номерлы Татарстан Республикасы законына кушымтасында каралган мөлкәти тәэмин ителеш дәрәҗәсеннән артмаган очракта билгеләнә. Айлык түләү күрсәтелгән түләүне билгеләү һәм мөрәҗәгать иткән елдан алдагы елның 2нче кварталы өчен Татарстан Республикасында билгеләнгән балалар яшәү минимумы күләменең 50% бу безнең Татарстанда 4686 сум 50 тиен күләмендә бирелә. Айлык түләү алу хокукы бала Россия Федерациясе гражданы булган очракта барлыкка килә. Россия Федерациясе гражданы һәм Россия Федерациясе территориясендә яшәүче баланың һәр туган уллыкка алынган 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге баланы да кертеп, һәр балага айлык түләү ата-ананың берсенә яисә башка законлы вәкиленә билгеләнә ала һәм түләнә. Гаиләнең җан башына уртача кереме соңгы 12 календар ай эчендә гаилә әгъзаларының керемнәре суммасыннан чыгып исәпләнә. 2020 елның 31 декабренә кадәр түләү алу өчен гражданнар мөрәҗәгать иткәндә, аларга 2020 елның 1 январыннан, әмма балага 3 яшь тулган көннән башлап кына билгеләнә. Гаризалар 2020 елның 1 июненнән кабул итә башлаячак. Гаризаны электрон рәвештә дәүләт һәм муниципаль хезмәтләренең бердәм порталы аша яки Татарстан Республикасы дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталы аша бирергә мөмкин булачак. Икенче төрле түләү инде безнең балалы гаиләләргә айлык түләү. Без аны икенче төрле инде первенцем, пособие первенцем дип атыйбыз. Бу пособиене алучылар инде хәзерге вакытта беренче баланың тууына, уллыкка алынуына бәйле рәвештә карала. Гаиләләргә ай саен түләнә торган түләүләр, әгәр гаиләнең җан башына уртача керем Татарстан Республикасында билгеләнгән хезмәткә сәләтле халыкның яшәү минимумыннан 2 тапкырдан артмаса билгеләнә. Түләү бала 1 яшькә җиткәнче вакытка билгеләнә. Шушы вакыт узганнан соң гражданнар түләүләрне билгеләү турында яңа гариза бирәләр. Башта 2 яшькә кадәр срокка, аннары инде тагын 1 тапкыр 3 яшькә кадәр һәм гаиләнең керемен раслый торган документларны тапшыралар. Әлеге норманың гамәлдә булуы 20 елның 1 апреленнән 1 октябренә кадәрге чорда туктатылып торыла. Бу билгеләнгән түләү барлык гаиләләргә дә автомат рәвештә 30 сентябрь 2002 елга кадәр вакытка озынайтыла. Аерым сораулар булса, безнең бу түләүләр буенча инде матди ярдәм билгеләүнең 5нче филиалына 31601 яки 32297 телефоны аша хәбәргә чыгарырга мөмкин.